Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya vel murselin nebiyyina ve seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi evvel vel ahir ve zahir vel batin halaka fesevve ve kaddara fehedâ. بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hörmətli mümin müsəlmanlar, əziz qardaşlarımız, чыннан да шушы бик әһәмиятле һәм фазиләтле булган җомга сәгатьләребездә шөкер һәм инде гамәл гыйбадәт нияте белән Ярдәм мәчетендә безне сафларга басып, сезне күрергә бик шатбыз. Барчагызны сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Аллаһ субханаһу ва тааля җомга көннәрендә кылган догаларыбызны, әйткән зикр ва тасбихларыбызны, янә эшләгән изге гамәлләребезне киң рәхмәте белән кабул кылсын. Раббыбыз Аллаһ адәм балалары өчен шактый күп нигъмәтләр һәр вакыт бирә һәм инде бихисап шушы тормышта алар шактый күп бардыр. Аллаһ Тәгалә бүләк итеп биргән нигъмәтләргә игътибар итмичә булган адәм баласы ризык, мал, мөлкәт, дәрәҗә, янә шулай тынычлык, саулык, сәламәтлек һәм инде бәхет һәр вакыт шушы булган нигъмәтләргә без инде Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтлебез. Мәгълүм булган хата кимчелекләр шушы тормышта да бар һәм инде Аллаһ Тәгалә шөкер кылудан баш тартып яки онытып дөньяның ләззәтенә кайчакта биреләбез. Дөрес юлын югалтып, кадерле һәм әһәмиятле булган тормышны заяга уздыра башлыйбыз. Шушы тормышта, хөрмәтле мөмин мөселманнар, Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә без инде һәрдаим ничек булса да якын булырга тырышабыз. Аллаһ субханаһу ва тәгаләне искә алу нияте белән зикр әйтеп, Коръән аятларын укып, изге гамәлләрне шулай бит инде башкарып, фарыз булган гамәлләрне сөннәткә дә шулай бит битараф булмыйча, шушы тормышта Аллаһ ризалыгы өчен без инде гамәл гыйбадәт кылабыз. Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз дигән сүз. Һәм бөтен булган иң әһәмиятле мәгънәнең берсе дә булса Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу. Аллаһ Раббыбыз безнең изгелекләребезне, ниятләребезне, фикерләребезне кабул кылсын, разый булсын һәм инде туры юлны безгә күрсәтеп, шушы дөньяда чыннан да Аллаһ субханаһу ва тааля бар икәнлеген, бер икәнлеген шушы сүзләр белән, гамәлләр белән аны исбатлап яшәргә һәм инде вакыт килеп җиткәч, ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, шулай инде бакыйлыкка күчеп, шушы дөнья белән хушлашып яшәргә без инде әзер. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля, хөрмәтле мөмин мөселманнар, әгәр галәмнең хуҗасы булган Раббыбыз Аллаһ һәрбарчабызга нигъмәтен, рәхмәтен һәм инде мал мөлкәтен бирә икән, һичшиксез без инде шөкер кылабыз, рәхмәт әйтәбез. Ләкин инде шушы дөньяда Раббыбыз Аллаһ безне ниндидер авырлыклар белән сыный. Сынаулар алар һәрвакыт бар, имтиханнар алар һәрвакыт шушы тормышта ул билгеле, бөтенебездә алар да бар. Һәм шушы тормышта Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля безгә инде ниндидер авырлыкларны җибәргән вакытта да әйтә: "Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусаһа". Ниндидер авырлык булса да, шушы авырлыкны күтәрә алмаслык ул беркайчан да булмый. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә йөкли икән инде авырлык, шушы авырлык белән, имтихан белән, ягъни адәм баласы Аллаһ Тәгаләгә якыная дигән сүз. Без бит телибез Аллаһ Тәгаләгә якын булырга. Аллаһ Тәгалә безгә нинди сәбәпләр җибәрә, авырлыклар җибәрә. Һәм шушы имтиханнарны үтә, без инде Аллаһ Тәгаләгә якын булабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә карый, без ничек бу булган авырлыкларны кичерәбез. Шөкер әйтәбезме? Әлхәмдүлилләһ галә күлли хәл дип шулай ук без әйтергә тиешле булабыз. Аллага шөкер дип әйтәбезме? Әллә әллә инде зарланабыз? Яки инде шөкер кылабыз, Коръән укыйбыз, дога кылабыз, ысулларны табырга тырышабыз, яки инде зарланып яшибез. Шушы тормышта Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ниндидер авырлыкларны безгә җибәргән ансын карый. Һәм инде адәм баласы шушы тормышта Раббыбыз Аллаһ бу хакта да әйтә, Коръәни Кәримдә, Иза массал инсана дуррун да'а раббаху мунибан иләйһ. Әгәр адәм баласына бәла-каза яки хәсрәт ирешсә, шул чакта Раббысын искә алып, ди, чыннан да адәм баласы Аллаһ Тәгаләгә ялвара башлый. Ягъни ниндидер авырлык, кайгы-хәсрәт килә икән, без инде Аллаһ Тәгаләгә чын күңелдән ышанып, Анарга ялварып сорыйбыз, Я Раббым, менә бу булган мәсьәләне хәл итәргә булыш, дип сорыйбыз. Ялварабыз, дога кылабыз, намаз укыйбыз, кемдер намазга баса, Коръән аятьләрен өйрәнә, ягъни шушы булган мәсьәләне хәл итер өчен ысулларны табырга тырыша. Мәсәлән, кеше тынычлыкларны югалтса, әти-әнисе яки туганы хастаханәдә булса, ниндидер кайгы-хәсрәт ирешсә, һәм инде саулык-сәламәтлек, шулай бит инде авыру булса адәм баласы, һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә ялварып дога сорый икән адәм баласы. Аллаһ Тәгаләгә ялвара, сорый һәм газиз булган Шушы дөньяда якын кешеләрне, кайчакта газиз балаларны, газиз әти-әниләрне Раббыбыз Аллаһ үзенә ала. Алар бакыйлыкка күчә. Шушы сынаулар да бик күп. Һәм Аллаһ та әйтә бит инде, иң якын, иң кадерле кешеләр белән, иң якын әйберләр белән сезне сынармын, дип. Шушы сынаулар алар бар дөньяда, аны бөтенебез сизәбез, аңлыйбыз. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә ниндидер авырлыклар җибәргәч, без инде елый-елый Аллаһка ялварып, Я Раббым, ысулларны, юлларны күрсәт, сабырлык бир, түземлек бир һәм инде шушы булган кайгы-хәсрәтләрне чыннан да инде узырга Син рәхмәтең белән насыйп ит, дога кылабыз. Раббысына чыннан да адәм баласы ялварып, Аллаһ Тәгаләгә чыннан да дога кыла. Аллаһ Раббыбыз бу булган догасын кабул итә, мөмкинчелек бирә, ничек булса да яшәргә, юлларын адәм баласы таба, кешесен Аллаһ Тәгалә җибәрә, ничек булса да адәм баласы яши башлый. Шушы кайгы-хәсрәт киткәч, Раббыбыз Аллаһ бу вакытта дәвам итеп әйтә, Сумма иза хәүвәләһу нигъмәтән минһу, нәсия ма кана ядъу иләйһи мин кабл. Бер мизгелләрдән соң Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ул бәла-казаларны юк итеп, алар моңа нигъмәтләр бирсә, ди, Аллаһны адәм баласы оныта башлый, ди. Ягъни кайгыда, хәсрәттә без Аллаһка ялварабыз, Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә кирәк. Ярдәм сорыйбыз. Шушы булган кайгы-хәсрәтне, ниндидер авырлыкларны юк итә Раббыбыз Аллаһ үз рәхмәте белән. Аллаһ та әйтә, Без бер мизгелдән соң адәм баласы оныта башлый, ди. Хәтта кылган догасын да, ялварып булган халәтендә булган бөтен булган нигъмәтләрне оныта, ди. Чөнки хәзер бит бөтенесе тәртип, бөтенесе әйбәт, Аллаһ Тәгалә хәл итте бит шушы булган мәсьәләләрне. Һәм Раббыбыз Аллаһ дәвам итеп әйтә, وجعل الله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفركم بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. Янә азгынлыкта ди, адәм баласы кешеләрен Аллаһ Тәгаләдән адашыра ди. Аллаһның тиңдәше бар дип вәсвәсә кыла ди шайтан анарга. Һәм шушы адәм баласы Тиңдәш куеп, син андый кешеләргә әйт, ислам динендә көферлек кылганнан соң, ди, Аллаһ Раббыбыз шушы адәм баласын адаштыра, ди. Шуңа күрә җәннәт әһелләреннән булырга теләсәң, ди, туры юлда һәрвакыт бул, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сора һәм Аллаһ Тәгаләне онытма беркайчан да. Һәм шушы. булган мәсьәләләрне, җәмәгать, без көн саен үтибез. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә ниндидер авырлыклар җибәрә, кайгы-хәсрәтләрне бирә. Янә шулай инде чишү мәсьәләсен без кайчакта күрәбез, кайбер очракларда авыр хәл, авыр халәтендә булган адәм баласы шулай бит инде Аллаһның рәхмәте белән бу булган мәсьәлә чишелә дә һәм без һәрвакыт шөкер кылырга тиешле булабыз, чөнки Раббыбыз Аллаһ әйтә, Вә ин шәкәртум ләәзидәннәкүм, шөкер кылсагыз, ди, мин сезгә арттырып бирәм бәрәкәтне. Шуңа күрә чын күңелдән Аллаһ Тәгаләгә якын булырга әгәр дә ният бар икән безнең, иң төп булган асыл, үзебездән башлап, шушы булган шатлыкларны, кайгы-хәсрәтләрне, Үтәп, Аллаһка ялварып, Аллаһны онытмыйча яшәргә Раббыбыз Аллаһ барчабызга да насыйп итсен. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, вәссәми'у дуа. الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم خلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم يجعل البركة والنعمة والقدرة اللهم افتح لي أبواب رحمتك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقوا بالإيمان ربنا عنا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. Уважаемые единоверцы, Всевышний в Священном Коране говорит, если человеку постигнет что-то плохое, тяжелое, болезненное, беды, потери, ущерб, он начинает неустанно молить Господа, возвращаясь к Нему, моля помощи, делая дуа. Переосмысливая прошлое, раскаиваясь в прежних промахах и отодвигая все земное, ставшее вдруг серым и бессмысленным, на второй план, через некоторое время, когда Творец предоставляет человеку благо, позволяет этой проблеме решиться, он, потомок Адама и Евы, окунаясь в великолепие и благополучие того, что Всевышний дает, забывает о тех молитвах, с которыми, обращаясь ранее, он просил Господа о помощи. Начиная даже что-то приравнивать к Господу, к его уровню святости и божественности, а это сводит его с верного пути. Дай Аллах тогда, чтобы каждый из нас помнил о тех милостях, которые Всевышний нам дает, чтобы мы смогли приблизиться к Господу, читая Коран, делая зикр, восхваляя Его, повинуясь и делая то, что Он нам приказал, остерегаясь от тех вещей и дел, которые также Всевышний указал нам. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху ва акимус салам.